Илшат Ойратулы Идиятов 1983 елның 12 мартында Казан шәһәрендә туган. 100 килограмм авырлык үлчәвендә көрәшә. Милли көрәш буенча 1 мәртәбә Татарстан, 2 тапкыр Россия чемпионы, 4 тапкыр Муса Җәлил турниры җиңүчесе, 2 тапкыр Татарстан авыл хуҗалыгы министрлыгы турнирын ута. Данил Галиев исемендәге турнирның 1 мәртәбә җиңүчесе. Арча районының 3 тапкыр абсолют батыры. Милли көрәш буенча Татарстан Республикасының спорт остасы. Казан шәһәрендә минем дус малайым Крәсей, аны абысы да Крәсей, атасы да Крәсей, үзе дә Крәсей. Безнең нәселдә Крәсей дип юк дип әйтсәң дә була инде. 3-нче класста дус малай тәмә, Илшат ти әдәт тренировка йөри башлый бездә. Ну, алып китте ни ул мине теге, алып китте дә теге малай ота һаман, кичле малай ул тегәрәс буенча, тәне һаман мәктәптә мактан, ну, мактыйлар инде язак мин кинчи чыкты. Илшат синдә Крәсей карале дип. И менә шулай Крәсей китте инде. Икел бастатыгы шуш орна чыктым инде ансы любой спортсмен әйтергә булса любой крәше 3-нче елларда үзе ота башладым талантын тренерлар да күреп ала беренче остазлары дип СССРның спорт мастеры Татарстанның от казанган физик культура хезмәткәре Татарстанның от казанган тренеры Диләр Халилов һәм Илхам Волков натый көрәшкә дә тормышка да өйрәттеләр ди Илшат ә инде келәмдәге уңышларына килсәк аларның һәр берсе зур тырышлык нәтиҗәсе җиңелүләр дә күп булган әмма җиңү тәме татлырак шуңа искә төшереп узу да күңелле мин иң беренче җиңүне әйтерем 18 ясымда Муса Залига бір істақыр ұлылар асына апарыла мені. О вақытта 72 килограмм. Мен ярыс алдымдан бір атына ауыртып алдым. Солқын тигенім, қатырамым де. Мен 72 килограмм, өзімін бір істерейінің айтты, мен айтам, 72-ға қойым әлі де. Йоқ, 72-ға екінші малай бара, сен 72-ге барасың. 72 килограмм кеттім 72-ге. И мені анда бірінші үрін алдым. Ин зор ярыс ұлды өліп, атамыстанда 72-те лидерлар көбейі. Мәрхүм Булат Валиев, аны оттым 4-0 оттыр барғанда. Анары финалда заслуженный мастер спорта Рафил Ахметханов оттым. 2005 елда Орша районы өчен көрәшә башлый. Гомумән әлеге төбәк Илшат Идиятовка шит түгел, әтиен исе Оршаныклар. Биредәге тренеры Ринат Алиев. Инде хәзер үзе дә 6 ел дәвамында районның өлкән тренеры. Көрәш үсә, өметле яш көрәшчеләр шактый район хакимияте дә аларга йөзе белән. Мечтә бар иде Татарстанның беренчелегендә или ну Татарстан буенча тройка кергә. Анда бит үзегез беләсез. Әлмәт, Чаллы, Теләче, Новосавинск кичле командалар бик күп. Имне Аллага шөкер 2020-дә безнең Арча районы Татарстан буенча икедә калды менә. Мин аңа бик шатландым инде. Илшат Идиятовның күші гына түгел, ә күрәшкә таланты барлыгында иғтибардан читтә қалдыру һич дөрес булмас. Мисал өчен 2007 елда Орша районы Сабан туйының абсолют батыры кала ул. Иғтибар 70 килограмм ауырлык үлчәвендә. 130-дагы көрәшчеләрне ничек күтәреп салганмындыр, халык кына түгел, үзем дә ышанмаслык хәлде. Күрәше бөткән иң зур бүләге акча 2000 доллар. Казанның 1000 еллыгы уңайыннан үткәрелгән күрәш бәйгесендә була ул. Тәкәләренең саны шиксез, ә менә машиналар юк. Әлегә, әйе, әлегә, чөнки келәмнән китәргә җыенмый. Ел саен ташны дип әйтәм дә инде, но бүләк күргән саен крашаҗа килә теге. Милли көрәш буенча кумирлары дип Айрат Гыйлаев Рөстәм Мөхәммәтне атый. Келәмдәге төп көндәшенә килсәк, ул Татарстанның ат казанган спорт остасы Ранил Гадрахманов. Бүген Илшат үзе 130 килограмм авырлык үлчәвендә бил алышса да, 100 килограмм авырлыкта көрәшүче Айдар Алтынбаев, Булат Мусин кебек танылган һәм көчле көрәшчеләр белән келәмгә чыгып карау теләген белдерде. Теләгән әмәлен таба, теләмәгән сәбәбен.